Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Новоспасская районы Яңа Лава авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мустафина Рәсимә Абдулхак кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, Мәскәү шәһәреннән Абдурахмановлар гаиләсе, племенницасы Гөлнара, тормыш иптәше Илнур, балалары Ислам, Сулейман һәм Мадина җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылында гаиләдә 3нче бала булып якты дөньяга аваз сала. 1979 елны авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәренең кооператив техникумына укырга керде. Гомер юлында тормыш иптәше Рөстәм абыйны очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 2 балаларын, уллары Ирик һәм кызлары Динараны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде алар 5 оныкларының бәхетле әби-бабалары булып гомер сөрәләр. Кадерле апабыз, туган көнең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганым юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелебездән, киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы, үстергән газиз балаларыгызның җылы карашларын тоеп, алар бәхетенә куанып, сөенеп яшә. Бер Аллаһыбыз сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен. Урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, юлларыңда яхшы кешеләр булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәк тә, син һәр вакытта шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Бер кайчан да тәмле ризыклар тулы табынында чәй эчерми, ашатмый җибәрмисең. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк. Шундый булып кал. Яратам, сокланам, хөрмәт итәм. Бар туганнар, дуслар җыелышкан. Кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, апабызның гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур итсен синең көннәрең. Якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, туры булсын йөргән юлларың. Гынахсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең. Исән булсын барча һәр кемең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Хөрмәтле Рәсимә Абдулхаковна, матур тантанагыз котлы булсын. Алдада бәхетле булып гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Моңсуланыган чаклар була, була шатлыклы көннәр. Уйга батып яман сулап, йокысыз үтә төннәр. Кара болытлар артыннан, кояш чыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер, утырма син моңаеп. Кара болытлар артыннан, кояш чыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер, утырма син моңаеп. Сине тормыш сынаса да, бирешмә достым көрәш. Кайгы синнән куркып торсын, булаңа каршы көндәш. Кара болытлар артыннан, кояш чыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер, утырма син моңаеп. Кара болытлар артыннан, кояш чыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер, утырма син моңаеп. Һәр яманның яхшысы бар, яхшылыкка өметлән. Гомернең кадерен белеп, сөеп яшәргә өйрән. Кара болытлар артыннан, кояш чыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер, утырма син моңаеп. Кара болытлар артыннан,
Утырма син моңаеп. Bulutlar артыннан кояшыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер. Утырма син моңаеп. Кара булытлар артыннан кояшыга елмаеп, кайгыдан соң шатлык килер. Утырма син моңаеп. Кайгыдан соң шатлык